Hayırlı erте, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Ания Гыйбадуллина. Чыгарылышыбызны гадәттәге һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 12 июльдә синоптиклар явым-төшем аз булыр дип фаразлый. Көндез һава температурасы 27 градуска кадәр иссе. Җил төньяктан тизлеге секундына 20 метр. Ялларда исә синоптиклар кыска вакытлы яңгырлар булыр дип искәртә. Көндез һава температурасы якынча 26 градус. Республикада 200-ге якын бакча ширкәтендә 16 йорт хуҗалыгы социаль газлаштыру шартларына эләгә. Исегезгә төшерәбез, Россия президенты кушуы буенча бакча җәмгыятьләрендә йорт хуҗалары участок шикләренә кадәр бушлай газ үткәрә ала. Бу мәсьәлә буенча республиканың Орос реестрында консультация бирергә әзерләр. Ведомство искәртүләренчә, хезмәт күрсәтүдән файдалану өчен коммерцияле булмаган бакча ширкәте газлаштырылган торак пункт шикләрендә булырга тиеш. Программа кысаларында анда газ шелтәрләрен төзү күздә тотыла. Әгәр дә барлык шартлар үтәлсә, беренче чиратта торак йортны теркәргә кирәк. Икенчедән, коммерцияле булмаган бакча ширкәте әгъзаларының җыелышын үткәреп, анда газлаштыру турында карар кабул итәргә кирәк. Өченче адым гариза бирү. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгы темасы белән дәвам итәбез. Көзге уңышны кабул итүгә әзер. Татарстанда ашлык саклау слайдларын әзерләү эше ахырына якынлаша. Кабул итү эшләрен ашлык сыйфатын бәйле үзәге белгечләре алып бара. Чистай районында гына да 80 мең квадрат метрдан артык объект эшкәртелгән. Бу уңышны зарарлы организмнардан сакларга, сыйфат югалту куркынычын киметергә мөмкинлек бирәчәк. Моны даими рәвештә елына кимендә бер тапкыр эшләргә кирәк. Гыйнвардан июньгә кадәр экспертлар 114 мең квадрат метр буш бинаны һәм 63 мең тоннадан артык ашлык продукциясын чистартканнар. Шушы көннәрдә Буа районының Авангард агрофирмасында урып җыю техникасының уракка әзерлеген тикшерделәр. Агрофирма карамагындагы хуҗалыклар җаваплы сезонга җитди әзерлекле күрсәтә. Тулырак киләсе сюжетта. Буялган, чистартылган кайберләре ире яңа көпчәкләрдә Авангард агрофирмасы карамагына кергән техника тигез рәтләргә тезеп куелган. Бу көнне әлеге арсеналны башка хуҗалыкларга да үрнәк итеп куйдылар. Әлеге җәмгыять механизаторы Юрий Чернов ирләгән комбайнда инәсеннән җибенә кадәр тезекләндерелгән. 1983 елдан штурвал артында булган комбайнчы техниканың тулы әзерлектә булуына шикләнми. Смотрели, подшипники эти все там. Барысында карап тикшердек, подшипникларның барысында алмаштырдык. Комбайн 6 ел эшли бит инде. Карамыйча һич булмый. Кырларның тырышына караганда быел аграрийларга эш күләме зур булырга охшый. Нам необходимо убрать с учетом сои более 18 тысяч гектаров в Авангарде. Сояны да исәпкә алып, быел агрофирмага 18 мең гектардан күбрәк мәйданда урып җыю эшләре алып барырга туры килә. 14-15 числоларда урак башлана дияргә була. Механизаторлар үзләре дә тотырыклы эшләүгә кызыксындырылган. Чөнки урак барышында үзара ярыш оештырылып, аның йомгаклары буенча премиялар тапшырылачак. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны тел сагында сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген сүз татар матбугаты турында булыр. Әлеге проект Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче милләт вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә әзерләнә. Хайырлы иртә, эфирдә тел сагында сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Без әлеге сәхифә кысаларында җәмәгать урыннарындагы язуларда киткән хаталарны төзәтеп кенә калмыйча, телебез өчен җан атучыларны да күрсәтәбез. Бүген сүз татар матбугаты турында барачак. Халык бүгенге көнгә кадәр гәҗит журналларны йотлыгып укый. Матур сыйфатлы эчтәлекле матбугатны булдыру ул ярты эш. Әмма инде вакытында гәҗит журналларны укучыга алып барып җиткерү җитди проблема булып тора. Кай вакыт атнасына 4 тапкыр чыккан газеталарны көнлекләп түгел, бөтенесен бергә атнага бер өләшәләр икән. Сәбәбе районнарда почта ташучылар саны көннән-көн кими бару. Мин бер почтальон белән элемтәгә кердем һәм әлеге һөнәргә кагылышлы сораулар бирдем. Безгә пенсия тарату, гәзит тарату мөһим эш түгел. Безгә дихайталар сатырга, план тутарга, страховкалар эшләргә кирәк. 05-кә эшләдем, 5000 генә зарплата. Әйе ханым, камерага сөйләргә батырчылык итмәде. Шулай да түкми, шешми, үз һөнәрене үзенчәлекләре белән безнең белән дә уртаклашырга булды. Эшләре күп, хезмәт хаклары бик аз. Шуңа почта ташучылар эштән китә. Соңгы арада таралган көнүзәк-мәзәк, авыл җирләрендә эшләүче хат ташучылар тиздән кешенең кан басымын үлчи,
укол ясый башлаячак. Имешулы Россия Дәүләт Думасы депутатлары почтальоннарның хезмәт хакын әз-мәз булса да күтәрергә максат итеп куйган. Почта хезмәте һәм газета журналларга яздыру турында сүз чыккач, берничә гәҗит редакциясе белән элемтәгә кердек. Бүгенге көндә әлеге өлкәдә нинди вазгыять икән? Күптән түгел Ватаным Татарстан газетасы атнасына 4 тапкыр түгел, 3 тапкыр гына чыга башлаган дигән хәбәр таралган иде. Имеш-мимешләрдән шактый булды. Чыннан да, почта эшчәнлеге шундый аяныч хәлдә микән? Biz шимбә санын чыгарудан туктадык, әмма бу аның күләменә берничек тә тәэсир итмәде. Без хәзер сишәмбе санын 8 битле итеп чыгарабыз, зур газет А3 форматында, ул 8 бит булып чыга. Шуңа күрә безнең укучыларыбыз күләм буенча зыян күрмәде, ә менә яшлык буенча атнага 3 кенә тапкыр чыгуга калдык. Почта хезмәтенең бик нык авырлашуын тарату системасының безгә килгән мөрәҗәгатьләре буенча без алар белән аралашу буенча күп очракта алар үзләренең исемнәрен дә әйтергә теләмиләр, чөнки шунда эшлиләр. Ләкин аларның хезмәт хаклары чыннан да бик кызганыч хәлдә. Һәм шуның өстенә алар ниндидер үзләренең теге күпмедер дәрәҗәгә хезмәт хакларын арттыру өчен сумка товар сатырга мәҗбүр. Ничек кенә тырышма, ярты ел сайын газеталарга язылучылар саны 10%-ка кими бара икән. Мондый хәлне булдырмас өчен газета журналларны вакытында укучыга җиткерү мәслихәт. Шуның өстенә бит әле еллап түгел, көнләп үзгәреп торган тормышта укучыны көндәлек матбугат укудан ничек итеп биздермичә саклап калырга дигән сорау да туа. Проблемалар бар инде, алар юк түгел. Бүген көндә күреп торасыз, почта нинди хәлдә. Әлбәттә, ул дөнья үзгәреш белән бәйле, интернет үсеше белән бәйле. Әкренләп гәҗит уку кимеп бара, кызганычка каршы хат җибәрү, хат язу кебек күренешләрдә кимеп бара дөньяда үзгәреш бар. Без инде район редакцияларында моның белән ничек көрәшергә тырышабыз. Без альтернатив рәвештә үзебезнең редакциялар аркылы гәҗиткә язылу мөмкинлекләрен булдырдык. Һәм һәрбер авылга, авыл советы аркылы, библиотека аркылы ниндидер альтернатив гәҗитне җиткерү юлларын эзлибез. Казанда вендинг автоматлары куябыз, метрода, сәүдә үзәкләрендә, аэропортта, тимер юл вокзалында бөтен җирдә вендинг автоматлар тора. 4 ел дәвамында Акчарлак газетасы үзенчәлекле темаларны яктыртып, укучы мәхәббәтен яулаган шәхси газеталарның берсе булып тора. Акчарлак газетасына язылу буенча агитация үткәрә алмыйбыз диләр әлеге редакциядә. Чөнки шәхси газета почта таратучыларга бернинди дә йогынты ясый алмый. Почта мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, укучыларыбыз безнең дә зарланалар. Кайсы бер авылларда почтальоннар эштән киткән, кайдадыр почта бүлекләре гомумән ябылган булып чыга. Һәм бүгенге көндә бу мәсьәләгә хөкүмәт йөз белән борылмаса, бу почта эшчәнлеген гомумән Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә хөкүмәт контроленә алынмаса, без позитив фикер йөртү белән әле кайрак китә алмаячакбыз. Ашаган түгел, тураган белән. Татар матбугатының юлы сикелтәле булса да, телебезне саклап калу өчен көрәштә роле зурдан. Галимнәр раславынча, көндәлек матбугатны укып дөньяви проблемалардан хәбәрдар булу кешене битарафлыктан аралып кына калмыйча, актив тормыш позициясын булдырырга да ярдәм итә. Бу атнага шулар иде. Мин Динә Нечметдинова сезнең белән сау булашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнада яңалыклар чыгарылышы тәмам. Эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Сезгә имин, уңышлы көннәр телибез. Сар тургам, ойга коляла тюлен, да кажна лукам суд нужналак пуран. Пагар кошты, яра пагар юлен, йоча киен кюварим бална туртан, киен воктен же тылаш гачевиге, туда дар шортан, оралген якшат, йоча лише манушкан ит шортизи. Ите, пелен же пыштыш, шимуланыш пуйыкшаш. Шкат мондыш корштымын, виянла чучылалтыш, ветилышым пуэн шкеш дечын изилан. Стихин, та йодышлан вашмут олмеш возалтын. Кушеч тыгае порылык мемнан?